да, татар милләтенең дә киләчәге була. Менә бу төркем Чуашстанның Татар Сагыты авылыннан мәктәптә уен коралларында уйнарга теләге булган балалардан тора. Моны күреп алдым да тавышын ишеттем дә йөрәгемә кереп китте. Озак өйрәндеңме соң, катлаулы булмадымы? Юк, миңа җиңел булды. Баянда да уйный башлаган идем, аны бәргән идем. Пианинода да уйный башлаган идем, аны бәргән идем. Моны думбрага уйнап теләгән иде дә, сорадым. Аннары рәтте. Бик җиңел иде дә, аннары уйнап киттем шулай. 2 елдан бирле йөрим шулай. Без Шыгырдан авылынан килдек, беренче школдан. Безнең бию төркеме 2007 елдан бирле эшли. Без анда бик күп кеше, безнең ансамбль танцы билар дип атала. Миңа көч бирә ул, үземә ышаныч бирә. Мин бик яратам үземнең төркемемне. Фестивальгә Шыгырдан авылының бердәмлек иҗтимагый оешмасы вәкилләре дә килгән иде. Авылда торган яшьләрнең тормыш шартларын яхшырту белән шөгыльләнә алар. Бу концертка килдек, студия звукозаписи ачтык шул оешма исеменнән. Бу концерттан талантлы балаларны күреп, без аларга сертификатлар бүләк итмәкче идек. Фестиваль 7 ел дәвамында уздырылып килә. Татарлар тапшыруының да яңа форматта чыга башлауына 7 ел һәм 7 ел рәттән бер дә калдырмыйча Урмай Зәлидәне яктыртып киләбез. Чуашстан татар милли мәдәни мөхтәрияте хезмәтебезне бәяләп, редакция безгә рәхмәт хаты да тапшырды. Без яңагасы татарларын яратабыз. Без татарлар. Инде Урмай Зәлидә халык